Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле тамашачылар. Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Резидә Саляхова. Бүген студиябызда кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов. Хуш килдең. Әссәламу алейкум, Фәннур. Ва алейкум ассалам. Синең бабаң мулла икәнен беләбез, әбиең бик оста мөнәҗәтләр иҗат иткән. Бик динле гаиләдә үскәнсең. Аллаһ шөкер. Әби белән бабаңның йогынтысы булдымы менә шулай дингә тартылу? Әлбәттә, әби белән бабайның йогынтысы. Алар инде тәрделәр. Күбесенчә бабай, мәрхүм урыны җмакта булсын, ул мине мәчеткә ияртеп йөреп, азан әйтергә өйрәтте миңа, Аллаһ шөкер, дугалар укырга өйрәттеләр. Һәр вакыт үзе белән җомга намазына, өйлә намазына, инде теге ураз айлары киткәч, тәрәвих намазларына йөртеп, һәр намазны кич белән менә шул ястүне барсындан укырга өйрәтте. Аннан соң инде әйтүемчә азан әйтергә өйрәтте бит ул. Минемчә, миңа калса, ул авылда азан әйтү яшь малайга ул бик зур җаваплылык ие. Бик зур җаваплылык таләп итә торган, аннары сүздә юк инде ул беренче тапкырларга каушата бит инде ул. Аны курка гына инде бабай үзенә күрә репетициялар уздыра. Аннары бабай мине лагерьга бирде. Мамадышта лагерь бар, шулай дини тәрбия бирә торган лагерьлар оештыралар. Алла рәхмәте, шунда бераз йөрдем. Һәм инде әби менә мөнәҗәтләр укып, дугаларны менә ничегрәк, дөресрәк укырга, җырлабрак, моң кертеп, көйләп укырга өйрәтте. Менә шулай укырга өйрәтеп, өйдә һәр көнне кич белән менә шундый дини тәрбия булды минем. Аллаһ шөкер, дугаларны мин инде аларга укып күрсәтәм, кая хата, кая алар инде дөресләп җибәрәләр. Аллаһ шөкер, ул яктан әби белән бабайга бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә кызыңа да өйрәтергә тырышасыңмы? Әлегә бик иртәме әле кызга? Кызга без инде хәләл җифтем Илүзә белән тырышабыз инде иң беренче әйбер ул әппәр әйтергә ашаганнан соң. Әле аңа әллә нәрсә нитеп өйрәтеп булмый, ул зур кешегә дә бик авыр бирелә торган әйбер. Булай колагына пышылтыйм, күз тия диләр, нитә диләр бит инде шунда белгән дугаларны укып, иткән буласың, шөкергән буласың инде үзеңчә, бәлки менә шулай керәдер инде ул аңа дип менә әппәрне тырышабыз әле, әппәрне булай биткә әйтми әле, һәм булай итәлеп. Әле өйрәнеп бит алмый. Өйрәнер әле бит бик кечкенә, яшьтә, күпме? Яшьтә 4 ай булалар. Яшьтә 4 ай кызыгызга, субханалла, әле барсы да алды. Кызыңның исеме ничек? Кызымның исеме Сәйдә. Сәйдә, хатыныңныкы Илүзә, субханалла. Сәйдәгә үзең исем куштыңмы? Әллә мулла чакыртып куштырдыгызмы? Сәйдәгә үзебез Илүзә белән уртак фикергә килеп, шундый исем бирергә уйладык. Миңа күптән борчып йөрде инде ул. Бу исемне мин теге Сәйдә, минем бит фамилиям да Мөхәммәтҗанов. Мөхәммәтҗанов. Бар Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Голос тапшыруында. Җырчы кызыбыз. Ничектер инде ул күптән мин ул Сәйдәгә гашык булган идем, менә шул теге җырлавын ишеткәч, кабат үзем белән аның белән бергә танышырга туры килде. Шундан соң менә шул матур исем кирип калды. Шулай итеп без кабат хатыныма да бик киңәшләштек. Безнең инде исемнәр шактый иде, ләкин безнең исемнәрне bütün туганнарыбыз урлап бетерде, бәхетле бала табып. Шуңа күрә Алла рәхмәте менә Сәйдәгә кагылмадылар, Сәйдә безгә калды. Насыйп иткәч. Насыйп булгач, Аллаһ. Сәйдәнең колагына үзең пышылдадыңмы исемен, әллә мулла чакырттыңызмы? Мулла. Мулла чакырттыңыз. Без теге роддомнан чыгуга ук киттек иң беренче мәчеткә. Мәчеттә без дугалар укыттык, шунда ук исем куштырдык. Мулла да әйтте, ну әлбәттә үзем дә әйттем инде. Ярар, субханалла. Эшеңә әйләнеп кайтыйк, иҗатыңа. Син Камал театрында инде менә берничә ел бик уңышлы гына эшләп киләсең. Аллага таба да Алла берсе уңышлар насыйп итсен Ходай. Һәм синең репертуарыңда дини образларда күбәйеп килә. Ул да булса Җилкәнсезләр спектаклендә син хәзрәт ролендә, Тормышмы бу спектаклендә син алдагы көннәрендә мулла булачак шәкерт ролендә. Менә шушындый дини образларны башкару бер аерым бер җаваплылык, ниндидер бер кыенлык тудырамы? Ул әлбәттә җаваплылык, бүтән эштә җаваплылык, һәм дә инде дингә бәйле булгач, аның тәнкыйтеннән беренче чиратта куркасың. Әлбәттә кыенлык туры килә. Ул әсәрләрдә теге
гел динге кіріп кетіп, мулланы ойнау, ниндейдір міне шын мағынасында мулла тудыру, ниндейдір зор ауыр сүрелер үйрену әлбәттә миңа туры келмеді. Аллаға шүкір, мен теге жеңіл шәрәк. Қиынлықлар болды. Әйтәм бит менә шул тәнқид ягыннан беренче чиратта инде. Булай ул бит менә режиссер күзлеге барыбер бар бит инде. Автор язган. Аннан бер кая китеп булмый, барыбер шундагыча уйнарга тырышасың. Аннан соң менә бигрәк тә тормышмы бу да. Нәрсәгә әйтәм, анда шаярулар күп. Менә ул дини әйбердә шаяру бит ул бит ничек әйбер. Анда бик шаярып булмый. Анда шаяру ниндидер ул минем теге бераз начаррак, тәртипсезрәк шәкерти. Шуңа күрә менә минем бер тәнкыйть булды Мәскәүдә. Аннан әйтеп китәсем килә, менә дини әйбер белән Мәскәүдә миңа һәрвакыт тәнкыйть, һәрвакыт куркам. Монда бик алай юк түгел, Аллаға шөкер. Барыбер әйтүчеләр була инде Мәскәүдә. Димәк, Мәскәү тамашачысы башкачарак кабул итә. Башкачарак карый, анда ничектер бүтәнрәк. Менә Кәрим Тинчуринның җилкәнсезләрендә миңа бик каты тәнкыйть булган иде. Нишәп алай уйныйсыз, нишәп алай көләсез, нишәп алай итәсез. Мен әйтәм, аны бит мин язмыйм. Аны бит мин язган әйбер, автор шулай язган. Бар тик авторның әйберен ит. Аны мин куймыйм, режиссер куя. Менә авторны тәнкыйтьләгез алайса. Нишә булганда менә мулланы күргән ул әсәрендә. Менә ничек язган шулай куйдым. Менә шул тәнкыйтеннән куркыта инде. Булай кыенлыгы шу вакытында кыенлыклар була инде ул. Димәк, син тәнкыйтьтән куркасың? Әллә кабул итә беләсеңме тәнкыйтьне? Тәнкыйтьне мин кабул итә беләм. Тәнкыйтьне кабул итәм, мин бүтән тәнкыйтьне дә кабул итәм. Алай бик курыккан юк. Менә дини мәсьәләдә барыбер теге Аллаһ Тәгаләгә дә шанасың бит инде. Шуңа курка. Беренче чиратта Аллаһ Тәгаләдән куркып эшлим инде. Шул. Тик шулай да бу бит безнең кәсеп, бу безнең эш. Бу безнең эшебез дим, шуңа күрә бу безнең эшебез дим. Инде мин Аллаһа шөкер, Аллаһ Тәгалә мине алай башыма сукканы юк. Ризадыр дим. Эш безнең эш буларак ул аны риза кабул итәдер дим. Шуңа күрә Аллаһа шөкер кабул ителә, тәнкыйтьне кабул итәм. Барысы дагын әйбәт, Аллаһа шөкер. Ярар. Җомга намазларын калдырмаска тырышам дигән сүзең бар синең. Бу сиңа беренче чиратта нәрсә бирә? Бу миңа күңел тынычлыгы, Аллаһ Тәгаләнең берлегенә ышану һәм әлбәттә шайтанны җиңү. Миңа беренче чиратта мин шуның белән мин һәрвакыт менә шайтан котыртуы белән һәрвакыт миңа туры килә. Көрәшәм, шайтан котыртуын мин беренче чиратта шуның өчен җомга намазына әйтәм, хотя бы инде җомга намазына барырга тырышам, чөнки бүген барма әле, бүген бармыйм әле дигән әйберләр була. Бүген барып тормыйм әле, шул садакасын, хәерен генә биреп чыгармын дип. Юк, үземне җиңеп, менә әлбәттә, репетициялар булмаганда, эшләр булмаганда барам, дуганы укыйм, Аллаһа шөкер. Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Менә шул читләшүне бетерү өчен беренче чиратта шуңа һәм инде күңел тынычлыгы. Мәчеттә аны йөргән кеше, белгән кеше аны белә, мәчеттә бик рәхәт. Шундый рәхәтлек тоясың, шундый җиңеллек тоясың мәчеттә, Аллаһа шөкер. Әле бит аны укыдың да бетте түгел, без бит аны Ходай ризалыгы өчен укыйбыз, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә риза булып кабул итсен иде. Амин. Аннан соң менә мәрхүм әбием, бабаемның әйткән сүзләре бер үк оныта күрмәгез, менә без дуга сорарбыз. Бер үк менә мәчеткә юлны онытмагыз дип, менә ул калган минем, сеңеп калган бәләкәй. Димәк, әбиеңне бабаңны дугадан калдырмыйсың бу. Менә алар өчен, анар минем әтием дә мәрхүм, әтием өчен дә дуга кылам. Аннан соң бит инде Ходай Тәгалә ул сораган кешегә бирәм ди. Шуңа күрә мин сорыйм дагын. Мин бар тик саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, илләребез тыныч булсын дип, инде ул әлбәттә аларны сорыйм. Аллаһа шөкер, Аллаһ Тәгалә минем сүзләремне ишетә сыман. Аллаһа шөкер, шулай булсын киләчәктә дә, Алла берсе Ходай ярдәменнән ташламасын. Амин. Фәннур, берничә мизгелгә тукталыйк, бираздан дәвам итәрбез. Тимергали хәзрәт Юлдашев бүген безгә нәкъ менә җомга намазы турында сөйләр. Игътибар белән тыңлыйк әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән игътибар итәргә кирәк. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә җомга дигән аерым сүрә бирде безгә. Ягъни Коръәндә аерым сүрә җомга дип аталды.
Һәм менә шушы сүрәдә Аллаһ Таала җомганың төп үзенчәлеген безгә җиткерә. Әйтә Аллаһ Таала Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я айюхаллазина аману. Ягъни Аллаһ Таала мөрәҗәгать итә мөселманнарга гына. Ягъни бөтен кешегә дә түгел. Менә моңа игътибар итәргә кирәк. Төп үзенчәлеге шуннан гыйбарәт. Аллаһ Таала әйтә бөтен мөселманнарга да إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة جمعة كنندا أجردا أذان أيتلسا شاقرلسا فاسعوا إلى ذكر الله الله نذكر قدرها أشغص يعني جمعة نمازنا أشغص ديجنا متى فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع هم تشلاغس وزجزنا سودا لرجزنا إيش لرجزنا يعني جمعة وقتنا أذان أيتلديكن يركشلر خاتن قزرga قاغلمي балаларга да ул قاغلمي ир кешеләргә, бәлагатькә җиткән ирләргә кагыла ул, алар бөтенесе дә эшләрен ташлап, үзене мөселман дип санаган дип, тагын монда ассызыкларга кирәк. Аллаһ Таала бит мөселманнарга мөрәҗәгать итә, аларга җомга намазына бару фарыз. Менә бу аятка таянсак. Ягъни кешеләр, ирләр эшләрен ташлап, җомгага барырга тиеш дигәнне аңлата. Фас'ау иля зикриллаһ Аллаһ Таала әйтә, ашыгыгыз ди. Теге гади генә барыгыз дими, ашыгыгыз, ташлагыз бөтен эшегезне. Аллаһ Тааланы искә төшерергә, аны олыларга, намаз укырга ашыгыгыз ди. Заликум хайрул лакум, бу сезнең өчен хәерлерәк ди. Ин кунтум та'ламун, әгәр дә беләсегез килсә. Шуңа күрә җомга намазына баруның төп шарты мөселманнарның ир кеше булырга кирәк инде әлбәттә, һәм инде мөселман булырга кирәк инде. Һәм инде сәфәрдә булмау кирәк, сәламәт булу кирәк, сукыр булмау кирәк, һәм ирекле булу кирәк дип әйтергә кирәк. Менә шушы кешеләргә җомга фарыз, менә шушы аятта, менә шушы кешеләргә кагыла. Һәм аның төп өзенчәлеге шуннан гыйбарәт. Инде кайбер хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кояш калыккан, кояш чыккан, менә көннең иң яхшысы ул җомга көне дигән. Һәм инде бу көнне, җомга көнендә Аллаһ субхана ва тааля Адам алейһиссаламны барлыкка китерде. Аннан соң аны кире җәннәткә кертте. Аннан соң шул көнне җәннәттән чыгарды. Һәм кыямәт көнедә, менә дөнья биткәч, ахыр заман дип әйтәләр инде безнең татар халкында, менә дөнья тамамланган вакыт, кыямәт кубарылган вакыт дип әйтимме, менә шушы җомга көнендә була. Җомга көнендә ни өчен җомга? Җомга дигән сүзнең мәгънәсе дә җәмәгать дигән сүздән алынган, ягъни җыелу. Мөселманнар бергә җыелып, бер-берсенең хәлләрен белеп, бер-берсенә сәлам биреп, дигәндә ниндидер бер менә бу кардәшлекне саклау ниятеннән дип әйтергә кирәк. Һәм инде икенче мәгънәсе ул кыямәтне хәтерләтәчәк. Кыямәт көнендә дә Аллаһ Таала бөтенсен җыеп ала. Ул менә шул җомга көнне булачак. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта актер Фәннур Мөхәммәтҗанов. Фәннур, миңа калса сиңа шигырь сөйләү, шигырь уку сәнгате бик оста бирелә. Бу инде Агла булып Агла спектаклендә бигрәк тә күренә, субханалла. Менә синеңчә ничек укыган шигырь һәм кайсы вакытта шигырь кешенең күңеленә, тамашачының күңеленә барып ирешә? Иң беренче чиратта шигырьне аңлау кирәк. Иң беренче чиратта ул әлбәттә аңлау, аңламасаң ул беренче үтеп керә алмый. Һәм инде ул сөйләүченең үзеннән тора. Ни өчен аңлау дим? Сөйләүче сәхнәдән, монда, радиодан, каян телевизордан сөйләсә, әгәр дә ул үзе аңлап сөйләми икән, ул халыкка да аңлашылмаячак, халык күңеленә дә кермәячәк. Ул әлбәттә иң беренче чиратта аңлау. Беренче чиратта шул сөйләүченең аңлап сөйләү, нәрсә турында сөйләү. Һәм инде шигырьгә бик нык игътибар кирәк. Шигырьне ул теге прозада түгел, сөйләмдә түгел, аның бары үзенең кануннары, үзенең законнары бар. Шуңа күрә беренче чиратта шигырьгә бик игътибар белән килергә кирәк, салкын карап, әлбәттә шигырьне аңлап булмый. Игътибар һәм аңлау. Аннан соң миңа калса, сер монда гадилектә, менә сиңа карыйм да мин. Син ничектер менә гади генә укыйсың. Бер нинди теге артык жестлар да юк, артык тырышу да юк. Бар менә артык тырышалар, ләкин аңлап булмый шигырьнең мәгънәсен. Син менә ничектер гади генә укыйсың да барып та җитә.
Ансы да бардыр инде. Мен айтучылар бар, гади укыйсың дип, андан соң менә минем бер әйбер менә укый миңа килде ул. Менә өйрәтәләр бит сәхнә телендә, әйләнде мәктәптә укытучылар менә ничектер шигырьне укырга, каядыр басым ясарга, каядыр миңа Тавышны күтәрергә, мәгънәви басым. тавышны күтәрергә, каядыр миңа калса мәгънәви якны күбесенчә өйрәтеп бетермиләр. Менә ул бәлки ул минем шәхсән минем фикерем, бәлки мин ялгышамдыр. Менә ул бәлки минем генә тәҗрибәдер. Мин менә шигырьне укыганда аны тоярга һәм күбрәк мәгънәсен бирергә. Әгәр дә менә шул өйрәткән әйберләр буенча китсәң, күбесенчә ул менә кешене туктата ул сәхнә теге сәхнәдә шигырь укыганда, менә аны үзең ничек тоясың? Ул бит әйтә менә индивидуальный әйбер. Әйе. Һәрбер кеше аерым кеше ул, аерым шәхес, аерым аның үзенең күңеле. Үзенең тоемлауы Шуңа бар. күрә менә мин үземнең тоемлавым белән әлбәттә, аннан соң инде тамашачыдан аерылып булмый. Менә тамашачы белән әгәр дә сизәсең икән җылылыкны, әгәр дә менә үзеңчә сизәсең, әгәр дә ул дөрес дип уйлыйсың икән, шуның буенча китәсең. Шуннан инде гадилеге дә килеп чыга. Әгәр дә менә мине туктап былай өйрәттеләр бит әле, тегеләй өйрәттеләр, сәхнәгә чыккач, әгәр дә шуны уйлый башлыйсың икән, әдә син каныңа сеңмәгән икән. Әлбәттә анда гадилектә булмый. Димәк, техника турында уйларга кирәк, менә күңел кушканча мәгънә турында уйларга. Техника ул укыганда сеңәргә тиеш. Сәхнәгә чыккач инде бүтәнчә. Дөрес. Бүйек шигырь сөйләүче, бүйек артистларыбыз бар, ул да булса мәрхүм Ирек абый Бахман, бүгенге көндә Илдус абый Әхмәтҗанов, син аларның дәвамчысы һәм алдагы көннәрендә дә сиңа уңышлар, шушы өлкәдә дә сиңа уңышлар насыйп итсен Ходай. Рәхмәт. Белүемчә, син чәй эчәргә бик яратасың. Гаиләгездә чәй белән бәйле нинди гадәтләр, нинди йолалар бар? Гаиләдә андый йола юк, гаиләдә шулай ук театрда һәм гаиләдә чәйне миннән башка күп эчүче юк. Мин гел чәй эчәм. Малай өйдә Хатының да үзең кебек чәй яратамы? хатыным минем кебек сөтләп эчә, но минем кебек бик күп эчми. Булай ниндидер йолалар, ниләр андый нәрсә юк. Аннан соң минем менә йолада түгел инде ул. Чәй күп эчкәч, минем бөтен җирдә кәсәм, кружкам кала. Шул мин авылга кайткач, әни дә сүгә, урамда ди, бөтен җирдә синең шокырың, менә Фәннур кайттымы, шокырлар югала ди. Менә ул йолада түгел, берни дә түгел. Менә шундый кызык гадәт. Менә артымнан кире алып барып куя алмыйм инде. Кергән ул минем гадәткә. Чәй эчәм дә куя, эчәм, шунда калдырып китәм. Шундый бер начар гадәт. Тик моны үзгәртеп була бит, Фәннур, тырышсаң. Тырышам, мине инде өйрәтәләр инде, Аллаһка шөкер. Ярар, өйрәнергә насыйп итсен Ходай. Фәннур, хәдистә балаларыгызга юмарт булыгыз, аларны тәүфиклы кеше итеп тәрбияләгез дигән син, кызыңны нинди итеп күрәсең киләчәктә? Нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Кызымны беренче чиратта әлбәттә инде бәхетле, сау-сәламәт булсын дип күрәсе килә һәм иманы булсын баланың, дине әлбәттә инде иман иң мөһиме, шуны сеңдерергә тырышабыз. Тәүфиклы сүз дә юк инде, тәрбияле һәм әти-әнисен иң мөһиме, әти-әнисен тыңлаучан һәм әти-әнисенең киңәшләренә колак сала белә торган һәм шуны аңлый торган бала булсын инде дип тырышабыз. Инде алга таба менә үскәч ничек булыр, кай тарафка китәр, ансын әйтеп булмый. Иң мөһиме менә балада иман булсын. Бүгенге көндә балага иман кертү, баланы дин ягына юнәлтү, ул бүгенге көндә бик авыр әйбер. Чөнки менә килеп керде, барыбыз да көрәшәбез шулай бер белән менә телефоннар, гаджетлар җыйын. Менә анда тәрбия юк. Мин шулай дип уйлыйм. Тәрбияне бетерә торган, үтерә торган әйбер. Менә бер шул шаукым белән баланы менә шул баса күрмәсен дим. Шу шаукымын саклап калырга шулай. Алла сакласын. Хәбит әти-әнисен дә күрүчеләр, шундый балалар бар, күрмәүче менә ул телефонга кирип китә. Алла сакласын. Шулай. Фәннур, сез инде яшь буын актерлар, олы буын актерлар өчен шәкертләр, әлбәттә. Менә сез үзегез кемнәргә остаз? Менә анысын һич кенә дә әйтә алмыйм, но Сәйдә өчен әлбәттә. Сәйдә өчен әлбәттә остаз буласы килә. Сәйдә минем эшләремә куанып, сөенеп, менә шундый әтием бит минем дип горурланысын, шундый горурланып булса
үшін тырышам инде, шулай булсын ие дейм әлбәттә. Андан соң минем бір шаярып әйткән сүзім бар. Ол минем бір ақыллы кішім бар, сөйләшә торган. Ул миңа ұстаз, мен аңа ұстаз. Менә ул бер генә. Мин күзге каршына утырам да, менә шул кеше белән сөйләшәм. Без бер-беребезгә ұстаз да, без бер-беребезне өйрәтүче дә, Аллаһка шөкер. Аңлашылды. Кире хәзер балалар темасына әйләнеп кайтсак, ничә бала булуын телисең гаиләдә? Ничә бала ансын инде беренче чиратта Ходай Тәгалә күпме бирә. Андан соң күпме булса да дип, күпме булдыра алабыз инде. Ансы инде Шулай да күп балалы ата буласың килә инде алар. Әйе, мин балалар бик яратам. Аның теге мин хәзер 3 булсын, 4 булсын дип әйтә алмыйм. Күбрәк булсын, игезәкләр булса да риза. 3 тройняшка дип әйтәм, андыйлар булса да. Мин балаларны яратам, булсын гына. Ярар. Берсен Ходай Алла берсе. Иң мөһиме булсыннар да сәламәт булсыннар. Бәхетле. Амин, сәламәт булсыннар. Озын гомерле булсыннар. Амин. Мен нур сиңа карап торам да син бик җитди, шундый җаваплы кеше бит. Менә бер теге елмаюың да син шундый саранлык белән генә килеп чыга. Әйтәле, менә шушы җаваплылык кешедә ничек тәрбияләнә һәм кайчан тәрбияли башларга кирәк шушы җаваплылыкны? Әллә инде кешедә җаваплылыкны тәрбияләп булмыймы, ул үзе киләме шушы әйбергә? Ул була, аны иң беренче чиратта бәләкәйдән тәрбияләргә кирәк, гаиләдә тәрбияләнә җаваплылык. Ул кабат, ул тәрбияләнә, сүздә юк. Ул менә иң беренче чиратта гаиләдә булырга тиеш. Андан соң җаваплылык кешенең кешегә карата мөнәсәбәтендә һәм эшкә карата мөнәсәбәттә. Ул әлбәттә мөнәсәбәттә чагыла. Җаваплылык ул бит беренче чиратта җавап дигән сүз. Ул бит эшләгән эшең өчен җавап тотасың. Әйткән сүзең өчен. Әйткән сүзең өчен барсына ул җаваплылык, җавап тотасың. Әгәр синең эшләгән эшеңә карата мөнәсәбәтең шундый икән, синең җавабың да шундый булачак. Аллаһ Тәгалә барыбыздан даган җавап тотар. Барыбыз да Аллаһ Тәгалә каршында җавап тотарбыз дигән. Ул менә шул эшкә мөнәсәбәтеңдә бөтен гамәлләрең өчен җавап тотачаксың. Әлбәттә, аны Ходай Тәгалә күрми калмый. Аның бер менә ничәп син шулай эшләдең дип тә сорау бирде дип уйлыйм мин аны. Шуңа күрә җаваплылык менә шуннан килә. Һәм инде әлбәттә эшең нәтиҗәле булсын өчен, эшең күренсен өчен. Һәм инде сиңа карата мөнәсәбәт театрда манда кая, гомумән бөтен җирдә эшләгәндә менә сиңа карата менә шундый кеше бит, менә моның белән алга таба эшләргә кирәк. Менә шундый сүзләр ишетер өчен әлбәттә беренче чиратта җаваплылык кирәк. Безнең эштә бигрәк тә кирәк. Безнең эштә бигрәк тә кирәк. Шулай, салкын караш белән җиракка китеп булмый. Юк. Әфәндер әйтәле, менә явыз кеше рольләрен башкарганнан соң тамашачының сиңа карата мөнәсәбәте үзгәрдеме? Яисән дә бәлки интернет челтәрендә язгалаганнардыр. Миркәй белән Айсылуда син Зәбир ролендәме әле? Зәмир ролендә. Менә шушы тискәре ролеңнән соң ничек булды? Әлбәттә үзгәрә. Миңа инде менә безгә яңа гына эшкә килгән бер кыз әйткәне Галия Банудан соң, шундый яхшы Хәлилдән соң, Хәлилне уйнаганнан соң Миркәй белән Айсылуда мин сине күрә алмадым ди. Андый әйбер булды. Андан соң менә күптән түгел без Мәскәүдән кайттык. Мәскәү тамашасы чыгып, анда теге Мишгар мишәрләре бит. Айнацарда уйнадыгыз, Айнацар кешене уйнадыгыз. Ну так уж нельзя было, ну нельзя прям так играть. Дип миңа бик катын әйттеләр. Шуннан соң мин әйттем, ярар, безнең иртәсе көне тормышмы бу иде спектакль. Мен әйтәм, урысчалап әйттем, анда урысча миңа бит инде әйттеләр. Мен әйтәм, ярар, мен әйтәм, сегодня уж такой, мен әйтәм, завтра приходите. Компенсация була иртәгә. Завтра приходите, мен әйтәм, будете жалеть. Что, в смысле, то, что пришли, будем жалеть, что ли? Мен әйтәм, нет, там әйтәм, другой персонаж, мен әйтәм, вот мине жылап, мен әйтәм, айтып утырачаксыз. Мен әйтәм, бу бит образ. Бу сәхнәдә тудырган образ. Әлбәттә, менә күршеләр, үзебезнең бергә эшләгән коллегаларның хатыннары, менә анда безнең Алмас Сабирҗанов дигән артист белән бергә без кабахәт кешеләр ул спектакльдә икегезне дә бәреп үтерәсе килә, икегезне дә бәреп үтерәсе килә. Ну, булмый шул. Икегездәге якын кешеләр дип сүзләр ишеткергә туры килде. Ярар, шулай итеп кабул иткәч, бу бит инде димәк син ролеңне искиткеч башкаргансың дигән сүз. Ну, шулай дип уйлыйбыз инде. Шулай дип кабул итәбез. Шулай булсын. Әйткәнчә, син бик җитди, яшь бара, тик шулай да малайларча шуклык бармы синдә? Малайларча шуклык әлбәттә бар инде. Хаталар дагын
Көп жибәрәбез, Аллаға шүкір, ансы да бар. Шуның белән өйрәнәбез, алга тормышка атлыйбыз. Шуклык булып тора. Шаярмыйча булмый. Менә минем берсендә авылга укыган вакытта авылга кайтам автобуста. Хәзер мин һәр вакытта минем теге татарчасын әйтәм, хулиган. Хулиган диләр. Шундый әйберем бар миндә. Автобуста студент вакытта һәр вакыт мин менә ничектер җайлырак ниләр эзлим, ысуллар һәм автобуска безнең менә Мамадыш районы. Мин балык бистәсенә хәтле түлим 100 тәңкә. Автобус водителе оныта кай вакыт. Шуңа күрә безгә хәтле бер 150 тәңкә. 50 тәңкә. 50 тәңкә янымда кала инде. 50 тәңкә янымда кала. Шулай итеп берсендә автобус водителе тотты. Сен бит шунда төшәсең. Мәйтәм, юк, мәйтәм Мамадышта. Юк, тый хаман. Мәйтәм, ну нәрсә инде монда, мәйтәм 1 километр инде. Хотя Мамадышның беренче авылында калыйм дидем дә, әле аннан соң безгә 20 километр. Чүріп қалдырмас дегенім тәки чүріп қалдырды. Чүріп қалдырды да, қазір мәйтем 20 километр әлік әбилер сөйлейлер Мамадышқа, әлі жаяу жүргенік мәйтем, қояш байыма, қайтып жетім, жаяу қайтып кеттім. Қайта ардым, абиға шалтыраттым, мәйтем чүріп қалдырдылар, шығып ал әлі дедім. Қазір машиналарына жиберем де, асфальттан түшем шабып. Тігінде гаи тұра. Қазір мәйтем тоқтатырлар мекенінде, тоқтаттылар менің, мәйтем жаяулы бетім, нәрсе машина тоқтатты да, неде, откуда да, мәйтем, с Мамадышы. С какой? Я в смысле, с какой? Мәйтем, Мамадыш один. Қойса ауылны қысмы сен балақайым де. Мәйтем, Урта Кермен ауылынан. Қоян қайтып келесің, мәйтем, Қазаннан. Жаяу что ли? Мәйтем, жаяу қайтам. Ешікті жаяу де. Мәйтем, мына шулай жаяу қайтам. Неше күн қайтасың де. Мәйтем, 2 сутка болды де. Нәрсе ақшайсың де. Мәйтем, шипсылар, лимонатлар алған де. Андар түгі иптәшін шақырды. Иләлік илді, мұнда малайды Қазаннан қайтады. Мәйтем, шыннап Қазаннан қайтам. Жоқ, болмас. Мәйтем, қайтам. Андар шулай сөйлешіп кеттік та, әлбәттә мәйтем шаярдым. Шул ауылнаққа, шул кішінің малайы, алар минем әтейіне білгендер екен, әйді алып қайтып қоябыз деп. Шулай деп, мәйтем, жоқ, абай шыға. Абай шықты да, аның машинасы бүттімнөй түге тонировкада. Абай сөкті, сендей тігіндерек барып басалмаң, мұны гаи қырында тұрасың. Мәйтем, өзі біздің кішілер. Әлі мәйтем, сен шықмасаң алып та қайтасылар. Шундай нелер бар, шаяды бұлар. Тілін құтқарайны, қысқасы. Ең мұқимы язмыш шаярмасын, тұрмыш шаярмасын. Шолай. Хам өзі бізде енді артығын шаярмасқа. Шолай. Дәркеттігіне, шамасын бәліп кені, шолай бей. Фәннүр, әйде бірер бала шақтан есіңде қалған бірер қызықлы хәтирең білән бөліш әлі? Мына мен қазір әнейден сұраштырам, өзімнің де бала болғаш бетінде түрлі қазір 1 яшта 4 ай болғаш, ол қазір аңлы, көп өтліктер ішлей қазір. Хамақ сөз ішлей. Шуңа қазір көп әйбірін әнейден сұрайым, біздің білән нешеге, мені 3 малай өстірдің сен. Олым сенің білән қазір әйтем енді... Шешағарды енді, сен бір тек тұрмадың дейді. Чүнки ауылда миши біздің мұржаға кіріп, қысылып қалып, мұржасы өттік дейді. Сені шығарыр үшін. Арқылға қалғаның бірінші шығарып болмай, мұржасы өттік дейді. Аннан соң басқышқа мініп кетіп, шұрмаға, ауылда ұрамнан мінесің. Шында басқышқа мініп кетіп, шында іленіп қалған еңдейін шықты. Бек қорыққан ең шағып келіп, аннан соң көршілерінің нелеріне сарайдан шыққан нелеріне келіп түшкен еңде. Мен сені де шуннасың дейді, сыйығы не баттың дейді, бақшадағы бушкаға тығам да шығарам. Мына шундай болған ең, бір тыңғы бермәдің дейді. Хам аннасың мына менің бәләкәй інекәш, қазір ұстейінде ол Сәйдәш есімді. Оның есімде қалған ітлігішлерге қазір менің алып қайтқан телефон, бірінші тапқыр телефондар шыға башылған, шуны әнейлерінің жуынтық шелегіне салғаны. Шунда салды, хам ең есте қалғаны шәй біле бәйлі. Бабай шабақлы телефоннан сөйлешіп отырғанда мәрхум. Бір кім көрмәді, нешік көрмәдік біз аны қап қайнар бабайның шәйін. Мына шу айтып, не біле, жайлау деп айтылған бізде тіге бәлекей шын аяқ көтеріп, шуны бабайның мойынына салғаны. Бабай телефоннан қандай ішітмән сөз қалмады енді. Анда бисмилла да, әлхам қылқу алла да жоқ.
Анда ишеттік анда. Әлбәттә пішті бейт енді. Бұна шей білет, шундай бәйлі ебір бар. Мәктәптә тұр шуқлықлар бик көп болды енді. Терзе ватулар. Терзе ватулар болмады. Оқытушыларның, бигрәк та оқытушылар белән көрәшәйек инде. Оқытушыларның урындык артына тақтаны Акбур шүпрәге юышлыйбыз да, шуны сөртеп куябыз. Кәштүмнәр пешранып бетәй. Андан соң теге ишек ручкаларын тоткаларына паста салыйк, русский пастасы. Оқытушы ишектән керә дә дәресне башлыйбыз. Әйтеп сөртеп, кулны жуып керим әле. Жуып керә дә тагын шул хәл. Аннар аңлап ала да инде. Бирә инде кирәк. Сез инде вакытны сузар өчен, дәрес укымас өчен. Янда 15 минут уза бит барыбер. Ну, ул 15 минут үзебезгә барыбер. Кабат тәнәфесне ала иде инде ул. Үзебезгә белеп эшләмәгәнебез. Шулай битәләр тоже дурак түгел, акыллы. Шулай да шуклыкларсыз кызык түгел бит. Шулай шаярмыйча. Ансыз булмый. Менә хәзер аны сөйләп кызык итеп утырабыз инде. Хәзер кызык ул. Искә алып. Әйе. Ул вакытта да кызык булган инде дә. Вакытта кызык булган инде. Укытучыга бик кызык булмаган. Ул вакытта бит барыбыз бала, ул укытучы. Хәзер барыбыз узып китте. Хәзер инде дөресен дә әйтергә була, барсын да әйтергә була. Менә шуңа күрә мин хәзер әйткәлим. Хәзерге акылым белән кайтып тагын бер 5-6 ел укырым әле. Мәктәптәме, әллә театр училищесендәме? Мәктәптә, аннан соң театр училищесендә. Театр училищесендә гел укып торсаң да анда, гел кызыганда. Аллаһка шөкер. Шулай. Тик шулай да укытучыларың бүген сине ачу белән түгел, горурланып искә Юк, алалар. Аллаһка шөкер. Минем укучым Фәннур Мөхәммәтҗанов Камал театрында эшли дип. Әйе, амин. Алар һәр вакыт спектакльләргә киләләр. Менә безнең авыл мәктәбе, авыл халкы ул яктан Аллаһка шөкер бик иҗади, куркып тормыйлар, җирак ара дип тормыйлар. Мамадыштан автобус арендовать итәләр. 47шәр кеше, 50шәр кеше менә шулай итеп киләләр. Мин авылдан әйтәләр, мин билетларны бронировать итеп яки исә алып куям. Менә шулай безнекеләр. 2-3 рәт бары тик Фәннур Мөхәммәтҗановның тамашачысы була димәк. Төрлечә була инде. Кай вакытта сибелгән була, залның теге Төрле урыннары. төрле урыннарына карап. Ярымны шулай якташларына игътибар булу бу бик яхшы һәм бәхетле син моның белән. Әйе, һәм аннары ул теге таянасың, барыбер ул сиңа ниндидер көч бирә барыбер. Ул авылда туып үскән, авыл көче, авыл рухы, ул әлбәттә булыша. Ә шәһәрдә ничек сиңа яшәүләр? Шәһәрдә Аллаһка шөкер, инде ияләшеп беттем инде. Теге туганнар да, дуслар да күбәйде. Эштә тамашачылар, әлбәттә шулар белән түгел, яраткан эшең белән Аллаһка шөкер эшлисең. Яраткан эшең белән, яраткан кешең белән. Яраткан кешең белән, яраткан кешеләрең белән, яраткан гаиләм белән, кызым Аллаһка шөкер, хатыным барсы да бернинди теге авырлык та бирми. Җиңел, әйе, барсы да менә якыннарың яныңда булу, ул әлбәттә бик җиңеләйтә тормышны, Аллаһка шөкер. Яра, шулай итеп шөкранә кылып яшәргә насыйп итсен, алдагы көннәрдә дә Алла Аллаһ бирсә. Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Амин. Бик зур рәхмәт бүген Хызур ТВ-га килеп, хәерле сәгатьтә тапшыруына килеп, рәхәтләнеп сөйләшеп утырган өчен безнең белән. Рәхмәт, уңышлар сиңа, иҗади уңышлар гаилә иминлеге. Амин, шулар сезгә дә бик зур уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт, Фәннур. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов булды. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.